Kızıl Krem'nin partneri imiz alkogolsüz vinograddan yasalgan mine degan tәмле içimlik. Менә хәзер Кызыл Келәмдә татар тамашачысының яраткан артистлары, ул да булса Ришат Төхвәтуллин, Радик Юльяшин һәм Эльвира Мифтахова. Әйе, ул безнең TMTV телеканалында зур уңыш белән барган Яңа Йолдыз проекты җиңүчесе. Радик, уйлап тормышы бетте бит инде. Үзеңне гаилә башлыгы ролендә ничек хис итәсең? Так, хәерле көн. Ну, ничектер, просто рәхәт яшәргә. Рәхәтрәкме соңгы? Рәхәтрәк. Ришат, шундый ул сорауларның берсе, бара, кайчан өйләнәсең дигән сорауга ничек итеп җавап бирергә? Чөнки бу сорау белән мине дә ачыталар, Ришат. Ничек итеп дөрес җавап бирергә? Көткән идем инде бу сорауны дөрес. Быелны өйләнермен дигән идем, пандемия килеп чыкты. Кызганычка каршы шуның аркасында әзрәк күчерелде. Алла бирсә, Ходай кушкач менә мин уйлаганча килеп чыкмады, Ходай теләгәнчә. Димәк, һәр нәрсәнең үз вакыты. Әйе. Эльвира, мен сиңа шундый сорау җиңүдән соң синең тормышың үзгәрдеме? Әлбәттә үзгәрде. Чыннан да Барс Медиа компаниясына бик зур рәхмәт телим. Эльвира, Элвин һәм Ришат белән Кызыл Келәмне үтәчәгенә белгәч йоклый алдыңмы бүген төнлә? Мин һаман да эйфориядә, дуслар. Һаман да вулканланам. Менә шушы хисне югалтма, ул сиңа сәхнәдә дә кирәк булачак. Егетләр, сезгә бик зур рәхмәт, һәм уңышлар теләп калабыз. Барыгызны да көтәрбез сәхнәдә.